Хозур нәшрият йорты ислам дөньясы белән таныштыручы Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең киң калышлы медиа структурасы. islamtoday.ru Россия һәм БДВ илләрендә мөселманнар тормышын яктыртучы беренче санлы сайт. Ай дәвамында безнең порталга 2 миллион кулланучы керә. Социаль челтәрләрдә 80 мең абунәчебез бар. Сайт Россия Федерациясендә иң еш күчерелеп бастырыла торган мөселман порталлары эшлегенә керә. Ел саен укучылар саны 1 миллионга артып бара. Азан радиосы. Азан мөселман интернет радиосы тәүлек буе татар һәм рус телләрендә эфирга чыга. Тыңлаучыларга дини, әхлакый темаларга тапшырулар тәкъдим ителә. Төп максат киң җәмәгатьчелеккә исламның асыл кыйммәтләрен ачу. terror.net.ru сайты Россиядә бердән-бер террорга һәм экстремизмга каршы көрәшкә юнәлтелгән мөселман порталы. Бу Россиядә тыелган дини агымнар, секталар, террорчылык һәм экстремистлык эшчәнлеге алып баруны тыючы кануннар белән таныштыручы мәгълүмати мәйдан. Сайтта хәбәрдарлык кырын киңәйтүче аудио, видео язмалар, мәкаләләр бирелгән. Дарул Кутуб китапханәсе мөселман басмаларының иң үзенчәлекле базасы. Дөнья буйлап басылган 700-дән артык китап биредә урын алган. Татар дин белгечләренең мирасы, Хәнәфи мәзһәбе һәм Матуриди гакыйдәсе буенча классик һәм заманча әдәбият, изге Коръән тәфсирен укырга яки әлеге Хозур нәшрият йортының электрон китапханәсеннән күчереп алырга мөмкин. Нигез салынган 2013 елдан башлап Хозур нәшрият йорты гомум тиражы 385 мең экземпляр булган 150 китап нәшр итте. Хозур нәшрият йорты чыгара торган китаплар исемлегендә дин галимнәренең тарихи хезмәтләре, дөнья һәм татар дин әдәбияты, фәнни хезмәтләр, шулай ук мәдрәсә һәм дини уку йортлары өчен дәреслекләр бар. Хозур нәшрият йорты эшчәнлеге нигезендә инкыйлабка кадәр дөнья күргән Шура дин ва мәгышәт басмаларын нәшр итү башланды. Шура альманахы республика имамнары өчен файдалы кулланмага әйләнде. Журналда җомга вәгазьләре бастырыла. Шулай ук көндәлек эштә кирәк булырлык мәгълүмат та Шура битләрендә урын ала. 110 ел элек үк беренче саны бастырылган Дин ва мәгышәт газетасы да үз укучысын тапты. Умма газетасы быел 20 еллыгын билгеләп уза. Хозур ТВ онлайн телевидениесе мөселманнарның үз каналы. Аудиторияның дини үзаңын күтәрүдә, дин гыйлеменнән хәбәрдарлыгын арттыруда, үсеп килүче буынны ялган дини агымнардан саклап калуда төп рольне башкаручы матбугат чарасы. Хозур ТВ киңәшче, юл күрсәтүче, кардәшләребез өчен төп дәгъват чарасына әйләнү максатын куя.